Марат Әхмәтовны бер юлы 4 телдә сәламлиләр. Бу күп телле мәктәптә 730 бала белем ала. Рус, татар, чуаш һәм мордвалар. Укучыларның 3тән 1 татар телен өйрәнә. Рус мәктәбе өчен бу бик яхшы күрсәткеч ди Марат Әхмәтов. Шушы дәрәҗәне саклау шарт. Күңелле булсын өчен, аларның күңел кәефләрен төшермәскә тырышабыз. Аларны мактыйбыз, алар белән җырлар, шигырьләр өйрәнәбез. Төрле алымнар, дәрестә кызыклы алымнар кулланабыз. Менә шул рәвешле бәлки инде тотып калырбыз балаларны. Туган телләр елы барлык милләтләр өчен дә үзгә булачак. Җырлап биеп бәйрәм итеп кенә эш бетми. Олимпиадалар үткәрергә кирәк. Чаралар исемлеген милли проектлар белән тулыландыруны сорый. Ниндер милли бәйрәм әле ул елны тутыра алмый. Менә һәр айны ниндер зур әзерлек белән үткәрә торган ниндер милли милләткә, телгә кагылышлы чара булырга тиеш. Милләтләр дуслыгы һәм ул туган телнең сакланышы һәм үсешенә кагылышлы. Тәтеш районында 17 балалар бакчасы, 26 мәктәп бар. Шуларның 9-ы татарныкы. Укытучыларның иң борчыганы әти-әниләр ана телебезгә битараф. Миләшкәй балалар бакчасында да охшаш проблема. Татар төркеменә 125 баланың 15-і генә йөри. Катнаш гаиләләр күп булганлыктан күпчелек рус төркемнәренә үстенлек бирә. Менә без дәресләрдә шөгыльләрдә нәрсә шөгыльләнгәнне ата-әнкәләр дә өйдә дә кабатласалар, бик әйбәт булыр иде. Менә бергә эшләгәндә генә шуның нәтиҗәсен күреп була. Карагыз әле рәсемгә. Татар мәктәбендә дә булдылар. Төп фәннәрдән кала күп дәресләр татар телендә үтә. Хәзер бүгенге көндә интернет заманы, шуңа күрә бөтен нәрсә дә бар. Әйдә, менә. Безнең беренче проблемабыз булып татар балалары әз булу. Чөнки гаиләләр катнаш хәзер. Кыскасы, 2 мәктәптә дә проблемалар уртак. Татарча укыту оештырылган, теләк белдерүчеләр аз. Бу күренеш милли мәктәпләрнең күбесенә хас. Районда 7 чуаш һәм 1 мордва мәктәбе эшли. Хәлне уңай якка туган телләр елы үзгәртсә генә. Киләсе елда менә инде указ белән инде туган телләр елы дип игълан ителгәч, безгә аны бигрәк тә нәтиҗәле итәргә тырышырга кирәк. Әле бит сайлаулар алдыннан президентыбызның бик көчле стратегик мәкаләсе дә дөнья күрде бит. Менә без ул чакыруга, ул мөрәҗәгатькә бөтен республикабыз белән кушылып, аңа җавап эзләргә һәм аны елны нәтиҗәле итәргә дип бурычлыбыз. Менә бүген караганнан соң әле безнең эшләр алып барырга бик күп икән. Ник дисәгез, ана телен белү һәрбер милләткә дә кирәк дип саныйбыз. Сәфәрдә күргәннәр хакында соңыннан уртага салып сөйләштеләр. Очрашуга башка районнарда килгән иде. Кайбыш, Буа, Яшелүзән, Апас, Чүпрәледән. Һәммәсен күп милләтле республикада туган телне саклап калу мәсьәләсе борчый. Марат Әхмәтов балалар бакчаларына йөрүчеләрнең әти-әниләре белән тыгыз элемтәдә эшләргә куша. Туган телгә мәхәббәт гаиләдән башлана. Республикабызның шушы матур иҗади тормышын киләчәктә дә үстереп дәвам итәргә теләктә калам. Тәтештән Рәмзилә Афиятуллина, Алия Хәйретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.